баланы тәрбияләү ата-анасында ничә яшьтән алып ничә яшькә хәтлек булырга тиеш? Баланың үйләндергәнчә хәтле. Өйләндергәнче. Үйләндергәнчә хәтле бала ана төресендә. Тагын бер балыгы булганча хәтле дә әйтәм тагын. Балыгы булдың икән, син уже все. Безнең әтигән исенә төшәсең. Балыгы булгач. Ну инде үйләндерер өчен әлбәттә үйләнү турында без әйттек. Үйләндерер өчен дә баланы шул тәрбияләргә кирәк шуны. Ул сорарга тиешле. Әти мин моны бу хат кызны алып кайтам дип әйтмәскә тиеш. Әти әйтер, улым үйлән әле син моны шушы кызны алсак нәрсә булыр икән дип әйтергә. Әти әйтәсең, юк, әти мин моны алмыйм, моны алам. Бу уже әтине тыңламау була. Ата кеше итә торырга кирәк, шуның өчен балалар да шундан өйрәнәләр. Итә торыр өчен нәрсә кирәк? Иртәнге торып намаз укырга кирәк. Янына китереп бастырга кирәк. Әйдә улым, кил. Әйдә, син ятта тор, минем беләп ятта тор, белмәсәң. Ятта тор. Тор, ят. Әйдә, моны утырабыз, басабыз хәзер намазга. Эй, рәхәт дип, мактта син аны. Эй, рәхәт, әлхәмдүлилләһ шөкер. Моны нишәп битте, мактарга кирәк малларында. Моны яхшы булды битте. Шундый тиштәгәнә мактта син аны. Моны яхшы булды бит без дигән намаз укыдык, безгә Аллаһ Тәгалә сәҗдә кылдык. Ват рәхәт булды. Ват хәзер инде юнап утырабыз да аршибыз бергә дигән әгүз бисмилlah әйтеп. Ват. Әни инде тәмле пешергән анда ваш үтлән аршибыз дигән макта ибәр. Әйдә китте. Аннан соң әти кайчан намаз укый дип үзе дә килә ул. Үзе дә килә ул. Ват. Бу намазга өйрәтү инде бик тә шәригать хөкмен. Шул беренчедән хәреф белмәсә дә күңелдән өйрәтү тиешле булабыз. Хәзерге вакытта мен әйтәм, урыс хәреф белән язылган әйберләр күп, шуның өчен дәресләрне укытырга балалардан. Аллаһ Тәгалә я Рабби инде үзегенә балаларыбызга, ничек дуа кылабыз бит. Балаларыбызның балаларына та кыямәт нәсел уларыбызга дин ислам юлында намаз әһләре, руза әһләре булып яшәгән, иман әһләре булып яшәгән булсын инде битерибез. Ничек шулай дип телибез битсеннәр. Шуның өчен ярар инде битерәйдә. Тагын нәрсә сормакчы идем. Нәрсә әйтәсең сорама. Балага гыйлемгә мәхәббәт уятырга нишләр өчен кирәк балага? Укытырга да, мактарга. Бер нәрсә белде, ул мактасын. Да. Моны карале, бу харап рәндек бит диген. Карале, җиңел генә рәндек тә китте бит диген. Хәзер килә. Ата, ана дип анда язылган анда әйтик, гарәпчәне язган барында. Буларны карале, сразу рәндек, бит күрше малай бер нәрсә белми бит диген. Файда мактап өйрәтергә кирәк. Гыйлемне өйрәтергә кирәк. Яда килә укыйгалы, әлхәмдү укыйгалы. Ват яхшы. Ват син булдың, моны шул әйбәт. Син үскәчтә укыйсың Алла теләсә диген. Яннәткә керәсең диген, менә кайтырып мактап укытырга кирәк только. Анда бит әйтелгән, гыйлемнән бушатмагыз диген, катитер укытмагыз диген. Гыйлемне катитер укытмагыз, йомшаклык белән укытырга кушкан. Мактап укытырга кирәк. Гыйлем бәрәтер өчен только шулай. Укыту дип әйтеп катитер усаллап әйтсәң, укымый ул. Укымый аның моның өстендә шәйх ни бар бит? Шәйтаны. Баланың түге үзе кичкенә, аның шәйтан кичкенә шәйтан да бит аның өстендә тора. Мактап укытырга. Только дилмгә нитәр өчен мактап кына укытырга кирәк. Аннары тыңламаса әрләргә яме? Якынаргамы? Тыңламауны әрләп көтеп булмый бит. Әрләп көтеп булмый. Тагы бер нәрсә. Әйтеп бит, ике әйтеп тә көтеп булмый. Bir әйтәсең, ике әйтәсең, өч әйтәсең, беләсеңме, ул тыңламый. Шул анага бер тиге гадәткә кирип китә ул. Уларны уйламый да. Шуның өчен бер әйтеп тыңламады икән, син аны калдыр. Калдыр син аны. Бер тагы әйтеп син аны мәсәлән, икенче вакыт китереп әйтәсең син аны. Бер әйтеп тыңламаса, син кат-кат әйтмә. Кат-кат әйтү бик начар нәрсә. Гадәткә керә шулай итеп, анага шиләп шулай әйтеп торырга кирәк булган нәрсә. Ул кыйнау дигән нәрсә, юк, начар нәрсә. Кыйнаумада синан, сукмада синан,
От небат, күзің біле қарап қорқытуға керек малайны. Кішкенеден өк. Bu Римин иратның. Римин жоқ. Римин, білдім мен, ол римин біле, аны етелер деген вақытта медреселерде, деген усалбаны бір шаққа бастырып тұрғанларды, шыбық бәрі соққанларды, ол бар бір, оның бәрі рәтке келмей. Шоң үшін білем, мұна біздің, неден айтам, біздің әткей, мұна біздің ол оқытты, тағын бір мүслим деген әнім бар, 38-ші жылға, ол мұна даже оқымайдыр ие. Да, олан әткей оқта тәбәреклән көңілден рәндин долаларына. Да. Мәктепке бармас қайленді. Мұна ұшыннан, қолымнан асып, матчаға асып қойды. Усал тағы бір қату өстер. Қошаматы да бомбыйы. Таза бомбы, таза не, раматта бомбыйы. Асып қойдық не, асып қойып қинадын доланы кештім. Мәктепке әлі, мұнда қайтқаш бұл неке шағында кішкене аз ба, бір қоя кетіп қаша алмайсың. Одан қаша бет алмайсың. Ушын зубада кәттілесен нешесің, отырып оқырға дейіш боласың. Оқыда. Бәрі Алланың тәбәреклерін, елен оқып, дейділерін, әлхамдülілерін, Алланың барымды оқыды. Мәктепке бармайым дей. 6 классыққа қалай деді. Нишли, әткей бәйли, мойнынан бәйли әт шекілі. И мұны мәктепке алып шыға, илтерге алып шыға. Мен үйленген уақытта армиядан қайтқан ауылда. Бұл нишли, әткейдей, бұлай яқшы түгіл енді мен өзім барам дей. Кезге бұқырдықла, кезге салқындар бола. Білесің, аяғында күнетек тұрым дейін қайсында. Мен өзім барам дей. Ышқандар мойнынан дей. Әткей кетті, неге? Ышқандар мойнынан. Әткей, действительно, өзі бара болайын мектепке қазір. Мойнынан ышқандыра. Мектеп мұнда барлада бұяққа таба кете. Білдің ме? Дүтеу біз, дүтнің арасында бірсі шықты. Барлада кете ауылға, жаяу кете, сез қапқа 15 шақырым. Білесің ме? Мұна шуннан, мұна ол тыңнамай ғайленді. Нәсті болған мұнда? Жа шундай күфірлік, жа харам кірген. Biz barımızda yaxşı, bu naşar. Muhtemelen etkender kim bilgen ana. Mat benim maylarım elhamdülillah falan tegen dibinde. Faydır. Netin bu konu. Şuşunda balay nişler deyin sinanda. Da ultınlamadı, usal buldu. Kadir okuğanı şoför okuyacak dol, şoför okuttular. Maşada girdi. İşte, demek tartmadı. İşte, orak işte. Qaylarga, nelerge barıp, onun Qazanды сатып аларлық ақша эшләде ул. Үйдә бер тиен бирмәй алды. Бөтен дигән дусларының күбәйе, беләсең син. Вот. И шул көнгә калды итендә. Моннан инде китте ул шулай нитеп кышкамышка Казанга. Казанда скорый помощь машинасына кирип, дәдә, анда элекке шунда килер. Анда кирип, машинаны алып, шул машина белән трамвайга барып бәрелгән. Шуннан ул бик күп аның ниләре күп булды инде, шунда илләре. Аны кыткарып калды. Шуннан китте. Әлгі Ташкент жағына, әлі қая. Мен аға ұзба салып бердім ие. Мен шул ұзбаны саттым мен. Мен шул екі ұзба салдым шушында. Мында қаласың мұ, тегінде қаласың мұ дедім. Мен әтке қалдадым, мында, сен тегінде кет дейді. Дейді оғанаға. Аны сатып әнкеге бердім. Шул ұзба ақшасы іші бітірді. И қалды жалбаққа, жири. Бездомный бизнесшева бір нәрсесіз білесім шешуна. Қоя кетіп, юғалып, үлген, қояда көмген. Нәрен шулай? И бәтті шулай. Мұна бір жетті, бір ана, бір атадан өскен малай. Все, жоққа шықты олай. 38-ші жылға, ол қадыр 72 ерінде. Юғыл, біттейінден, ізлетіп құрадық, қояды бәрі бітіргендер енді шол. Білді мұне шыққылып шықты ол. Үйленді үйленмеді. Жұртқа салып, давай үйлен шuna деген үйленмеді. Меға Хрущев салып бере деді. Ол Хрущев заманы ие. Білесің ме? Мұны бір нешікте әйтіп болдым. Аллах тәлі шулай қошқан анаға. Бір нетіпте әйтіп болмады. Анаға әнкейінің әйткенлері, ол теге kitaplarda baranda, araqıdan işik interken, iş kümeş pişirip, o kümeşlerini nitip, birsin niye hayırçıya bergen, birsin yüzüne bergen, birsin makmayga bergen, o niteli şimdi kümeşlerini pişirip, aşatıp ne degen. Yok balay bilesin sen şunu. Bir nişikte de bulmadı.
Anaga tilegen dıga, anaga tilegen enkenin etke ölüp gitti merhum kıtıldı. Enkenin tilegenleri. Anaga tilegen dıga, anaga soragan Allah'dan. Yok muna bulmadı. Bir nişte getirip mi? Minde tırdı bulmadı. Kazanға кетті, Қазанда Энекеши андады. Энекеши'nin işkede kettiğinden ne gerek kıldırıptı mı? Все bitti. Arakını taşlamışan. Bulmadı. Arakı taşkan. İşken. Все bitti. Buna kim yaşlı? Buna koya kitken. Yaş sabi baladan üstürgen. Bilesin misin şunu? Eti eni bilen üstü. Etkeyi ukıttı. Bütün neler olaydılar. İstek geç buldu. Onun boruna kirgen indi. Uyuqi dedi. Uqi. Barında bile. Evet, etmeyna niyeti yavhar asman şekilde. Anı okuanlara. Sebep şu yazmış mıydı? Bana nişletim bulmayı. Küfürlük miydi bu? İlk küfürlük mu? İli nişikte bulsa haram kırgen mi? Bilmeyim etalım. Etkeyinde bedim. Orak işmen demek tatman dibet demek bitirmeden kaçkaçına biraz tatman bu anı. Biri bizde bit demek tatmıyoruz. Nasıl? Şunun için balanı şu terbiyelegen şu katlı. Şöyle terbiyelegen. Var mı? Enkeyi terbiyelegen. Enkeyi infeksiyasını bizden ana var. Şu katlı. İnfeksiyon etmişse bizden enkeyi bükte. Bilmeydireyim. Min 8 bala, 7 bala üstte tapmanı. Tünde işevde mındaydı. Jide bala tavuktum. Min uradamda kaldırganım yok dedi. Bilmeyim demin o'zida qoldirgan. Tega bola topgan chog'da qola bitmi kecha. Olanda ish qazo qilib bitirgan. Bilmeyim men namozdan qolganlarni. 96 ga hali yetdi. O'qib o'tiradi endi shular. Ulim nesta o'qiysan dey. Men asriy bunda. Men kelayinda. Ulim nesta o'qiysan dey. Men asriy hal. Meni de iretel dey. Buna bu endi bishikdan lahitga hadli o'qirgan ne bu? Ebiyin. Bildin mi? Şul balıkın terbiyelep üstürgen, bunlar şullar bulup çıktı. Bunu nişe deyip de olmayı, bunu bilmeyeyim, bunu nişe deyip anlap da bulmayı. Yazmış deyip ayıp indi, yazmış şey, bilmeyeyim. Allah Teala'na şunun dini bulgan, bir kefirlik bulgan değil mi yani? Şunda Yana bitireyik. tamam bir mesele, bu bala bilen ata ana maqtanırga tiyiş mi kişi aldığında? Nişege? Maqtanırga. Yok maqtanırga tiyiş tügül. Benim balam şunday, benim kızım şunday deyip ayıp maqtanırga tiyiş tügül. Onu Allah Teala yüzü bile, onu kişi de göre maqtanmasın onu. Bu yarı tığın, buna ben aytdım bir tane, kefirlik bulgan oldu dedi. Belki kefirlik bulgandır. Bizim buna futbollarını şunday ayıp, barda okuyanlar, barda etkenler, buna bu, bunu da okuyan, bunu işlep şakkan buna. O artık bak etken, dağın bir nemeste. Balanın ılısına köplege, utançısı kız balayın dökülüyor. Kişkine balayga, onu kişkine değiller de bir de serşetmiyorlar onu. Onu işle yaklıyorlar. Ona bütün desen birer oldan. Edersin ama kişkinesin. Buna fula ite, kişi basıla da gide. Şunun için bir de dağ, Hadirinde Şile'de bir buldular, şır buldu diler. O vakti balalar көп bulgan arkasında da, kişkinege nirek bulgan o. Onlar üsken, onlar tertipli bulgan. Kişkine şunda kilip çıkkan. Benim malaylar mınday, benim malaylar okuyan, benim malay falan etken, benim malay tekini deyip etip, benim malay tekilay buldu, bu malay yok, maqtanırga teyiş tügül. Maqtanu ignaşar neste o. Benim malay sen temeyin. Eğer de şimdi maqtasalam, tufra kalıp, güzüne ber degen bitir, nenin kişine, maqtavuştuna. Balam deyip aytып maqtanırga teyiş tügül. Bu şunday kefirlik bulgan, şunday neste. Töküş bulgana başka bir nese tügül. Bulay balalar nişik tigiz körügesin? Azmasın. Tigiz körüge barında. Balalar tigiz körü teyişli, elbette. Küngül degen nese tağın neste var. Bitirse bir tigiz bulmay biter. Sırıysın, qaysı tığını tırgan, qaysı tığına bitirgan da bola. Bala qarşı etmesen indi. Qarşı etu naşar neste. Balan eğer de qarşı et, o biter balay kişi de ne şekilde ne? Balay da qarşı etken, o biter senin bütün enkeyde çıp taşlagan ne bitmeyip senin dedi. Bilesin mi? Bala da anaga indi bütün neydi? Ana retirge teyiş bulamış şul indi. Ana hakkı, ata hakkı. Ana hakkın, ata hakkın retirge teyiş bulamış. Çok şey boşaldı. Bilmeyim bu balalarını
Хәзер заманда бик куркыныч нәрсә. Ул моны безнең бит моны хәзер телишкада утыртканнар, ул бала кашан уланы әтисенә ул телишкалардан да ничәшәр меңлек телишкада тәгәрәтеп бараларны. Кашан уланы әнкә әтиянисенә түли. Бала шул ярый белән ярамыйны белергә тиешле дә, бу малның, акчаның кая килгәнен белергә тиешле үсә башлагачтан ул. Әрәм бит исраф белән хәләл белән харамны унатырга кирәк. Менә бу хәләл ярый, бу харам ярамый. Әйтнем бит, барту. Ярый белән ярамыйны белергә тиешле. Менә бу хәләл ярый, бу харам ярамый. Менә бу нәрсә ярый, менә бу нәрсә ярамый. Аңлатың шуны, ярамый менә бу эшләргә. Bilsin уланы ярамаганын. Шуның өчен балалар шул Ират, әти кеше кыз баласын ничек тәрбия? Кыз бала тагы да нирәк тәрбияле. Кыз бала бу ир бала айтуында, кыз бала бик тә, әйтәм бит инде ул җәүһәрдән дә, алтыннан да кадерле. Кыз бала нишләргә тиешле? Ул бит кеше йортына бара торган кеше. Аны кыз балага дип Пәйгамбәр алейһиссәлам әйткән, кыз туганыңа чыбыркы белән булса, чыбыркыңны булса силкеп кит дигән. Артында барганда. Кыз бала бик нежный, аны яхшы тәрбияләп беләккән үстергә кирәк. Кыз бала мин хәзер дә әйтәм, хәзерге вакытта кызлы кеше бәхетле кеше дим. Аның күңеле йомшак, кыз баланың. Анага каты әйтергә ярамый. Ул хәзер җылый башлый. Йомшак аның күңеле. Анага йомшаклык белән кирәк кыз баланы тәрбия. Мөмкин хәле йомшаклык белән. Шулай тәрбияләргә кирәк аны. Моны син кызым дип әйтеп бит. Анадан килә. Әйттем бит әле. Кечкенә чагыннан үзенекен үзе җуып, курчакларын җуып, курчак киемнәрен җуып, курчактан килгән чагында истәсендә үеп, үзенекен чистартып, үзенең киемнәрен чистартып куеп, урынын җыеп, аның эше була барса да, урыннарын җыеп, бөтенесен үзе җыеп, шулай итеп эшләп, зур үстерергә кирәк аларны. Укытырга кирәк. Укыган чагында әлбәттә шушы кыз баланы дигән анда бик тәрбияләп үстергә кирәк. Кеше йортына бара торган кеше әти әнине ылыкларга тиеш булабыз, шул гына. Бер рәттә анда әйтелгән бит. 2 ай, 2 ел туламырында кулаклы балалар үстергә тиешле. Тагын материальный яктан да берсенекен берсе киеп үсә. Хәзер бит менә бер була ширәя дә чыгарып аталар. Менә шуның өчен кимендә бер 4 тагын бер нәрсә, 4тән дә ким була тиеш. Ишинде ишәзу, 4тән дә ким була. Хәзер хөкүмәт тә иш балалыга тиген җир биргә уйлыйны хәзер салырга. Безнең заманда теге вакытта сугыштан иш балага хәтле алюмин талалар ия. Иш бала хәтле. 2 генә булса да алюмин алалар. Иш бала булга тиешле. Хөкүмәт каян шушы шәригатьтән алган нәрсә ул. Балалар булу яхшы инде. Безнең нидә ана гарәп илләрендә бит балалар күп. Алар берсен бер укыта, берсен бер тәрәтә, берсен бер йитә. Баласыз кеше туры начар инде. Вакыт иткәчиләндергә, вакыт иткә кияүгә бирергә. Дага шул әйтте киттем балаларга илән дип әйтергә ярый, кызларга кияүгә кит дип әйтергә. Әти әни, менә бит даха никах укыйлар бит ләсен. Тәрбияле бала ничекләр, изләп дириләр бит тәрбияле баланы. Ничек тә булса, бер кемдә тәрбиясез кыз алырга дип әнкәсе җирми, тәрбиясез нигә малайга кызым бирәм дип җирми. Ничек тә булса тәрбияле булсын иде. Тәрбияне яшьтән үстерергә кирәк була. Ул тәне бу җиргәчтән аны хәзер хөкүмәт үзе аптырый. Карале. 13-14 яшендәге ул сигә хәлдә монда документ булмаган сагатыннан соң балаларны җирмәскә урамда. Урам баласы бит инде ул. Менә шуның өчен балаларыбызны әле бартуга әйтеп киттем, баланы күрше җытларга барып уйнарга кушма. Үзеңнең җытта балалар килеп уйнасыннар. Рәнмәсеннәр каядыр китеп уйнарга. Сабый чагыннан ук. Син үзеңдә уйналар белә. Үзеңдә уйна. Кымда да уйна, крәштә бергә шунда, уйнада шунда, лыжда бергә шушып җир син аның белә.
Мына шулай уйнап бергә. Шулай син якынаясың син атсаң анага. Вот эти шулай эшләди, Лисабит алып ди, Лисабит белән бер чабыш. Вот. Менә шуның өчен үз янына җибәрмәскә тырышырга кирәк, мөмкин. Бу ата-ана мәхәббәте балага салу юллары ничегрәк? Ата-ана мәхәббәте, вот менә дуа кылганда теләбез. Ата-ана мәхәббәте балага, балага ата-ана мәхәббәте. Икесе дә бертенә берсе бәйләнгән алар. Менә шуның өчен әйттем бит әле. Аның белән уйнасаң, аның белән бергә җирсәң, аның белән эшләсәң, аның белән сөйләп үзең янда җирсәң, ул сиңа мәхәббәт арта синең анда. Мәхәббәтең арта. Инде ул каяда чыгып киткән икән, ул кирәк әле монда, син юк, ул юк. Син аптырап бирсең, кая йөри икән, нишле икән инде. Белдеңме? Менә шуның өчен һәр вакытта бала сырап китәргә тиешле. Туп-туры бар, туп-туры кайт. Бетте. Илгәре ул. Бала мәхәббәте шуннан килә. Эшкә, кешегә үзең белән ияртеп алып барырга кирәкме балаларны йөртергә? Кая? Ну, үзең белән йөртергә, анда эшкә алып барырга, мисал, кунакка. Эшкә теге зур үскәчтән инде моны тегелеге шабаш шикелле нәрсә менә беләбез үзебез. Үз дип рәнгән әти әнинең һөнәрен бала өйрәнергә тиешле. Әти әни нинди һөнәр белән шөгыльләнгән, бала шуның белән өйрәнергә тиеш. Ничек әйтеп үзе җанда диде. Рәнгән ул үзе әтисе менә бер нәрсә ятырга. Кыт пулуйтны, кыт столы, кыт тегүче, кыт нәмәстә, нәрсә булса, менә шуның янда ул булсын, булыштын ул анда шунда. Булышмаса карап торсын. Ул ваҗиб ва мәлбитә фарз булмаса, әти әни һөнәре балага рәтергә тиешле. Шуның өчен нәселдән килә диләр бит. Ул инде аларның нәселдән килгән унда. Әйтик, менә мин үземнең әйтеп, безнең марта нәселдән килгән, безнең бабайлар астырганнар. Бабайдан килгән, бабайдан бабайларга, әткәйгә килгән, әткәйдән әткәйгә, әткәйдән миңа килде. Миннән хәдер менә әдипкә калды. Менә шулай калырга тиешле. Ул эшли белгәнне, әти эшли белгәнне, бала эшли белгән тиешле. Ник эшли белә, ул белә, ник дисәң, әтисе белән бергә җиргән ул. Хрәсән булырга тиеш түгел. Инде кыз баланы әнкәсәрәтергә тиешле әлбәттә. Юарга да, тигәргә дә, ансы бар да тушы әнкәсе янда. Ул кыз баланы әтисе белән җирми ул дигән түгел. Менә шунда мәхәббәт арта, бергә булгачтан, син кара әле, аерым булгачтан, менә туганың була, туган, бер туганың була, каяда җиракта була, елга бер күршәсең, ул җиракайды инде уже. Вот һәр көнне синдә күршеп торгачтан, ул якын кеше. Шуның өчен балаларын да шулай үз янында күрергә җитерә кирәк. Бабай да әйтәде, 11 кыз. Менә килеп керәсең, шу кичерәк мәҗлес бит инде. Кая алар? Берсе бер юк. Кая югалалар алар дидер. Кайсы сәкасында, кайсы тарасында, кай бер күрмисез аларны. 11-гә 12-нче бер малай таптылар. Беләм мин аны, Галлам абый исемле ниләрен бер малай таптылар. Ул малай ир малай дип әйтеп менә кайтырып үстерделәр дә, ул малай юкка чыкты. Белдеңме син аны? Кызлар бар да тәртипле, бар да кияүгә чыгып, бар да кеше гомер итә башладылар. Менә нәрсә ул. Күп бала бик әйбәт ул, әлхәмдүлилләһ шөкер. Безнең шәригать та куша бит инде. Нәселне калдырырга, күбрәк калдырырга. Күбрәк калдырырга, нәсел калдырырга. Нәсел калдырырга тагын бер нәрсә бар. Һәр бер кеше инде баласы булганга әйтәм инде, үзе шуңа җавап бирәсез син диде. Кыямәт көнне. Баласы юк, кыямәт бирсен дип җавап бирә. Да, менә шул. Әби бабайның гаиләдә булуы нинди роль уйный? Әби бабайның гаиләдә булуы бик яхшы. Әби бабай дип әйтеп алын язып сыпырнала. Кичкенә малай менә монда кичкенә чагыннан ул әби бабай. Әби бабай әйткәнгә тыңлыйлар алар. Әти әни әйткәнне тыңлыйсы килми. Әбисе бабай әйтә. Алар әйтә, алар начарга әйтми, яхшы гына әйтә. Менә шуның өчен бар бабайлар әйткәчтән тыңламаганнар, ничек теге тагын ясаган шушлайда. Бабай әйткән бу вак монда синдәга, монда атылмагыз бит дигән бәйләгәннәрдә. Ил сынып төшкән. Бабайның тыңлыйсы бар икән шул дигән менә. Бабайны тыңларга кирәк. Улы бабайлар тыңлар. Бабай әбиләргә тәрбияле бала була. Тәрбияле. Симәдән алырга шул хатынны да әйтик инде күп симәлдән яхшы. Күп симәдән яхшы. Күп балалы гаиләдән. Күп балалы гаилә,
Гаилә. Үзеңә дә шулай кирәк. Балалар әлбәттә якын инде анага. Анага да, атага да. Кыз бала бөтенләй дә башкачарак, кыз баланы якынрак күрергә кирәк. Әтигә дә, әнигә бөтенләй дә кыз баланы якынрак күрә тиешле. Булай хикәяләр белмисезме берәр теге? Хикәяләр бала тәрбиясе буенча. Бала дип салмагыл башың бәлага ди, бала салыр синең башың мүбтәләга ди. Вот. На тагын әбиң язып калдырган ни. Балаларым, чагаларым, белмисезләр кадерләрем ди, белерсезләр кадерләрем, табалмассыз каберләрем дип калдырган беләсеңме? Вот менә балалар китәләр дә югалалар, каберләрен дә таба алмыйлар әниләренең. Вот. Бала дип салмагын башың бәлага ди, бала сал. Да, балалар турында бик күп мөмкин хәтле йомшаклык белән итәргә кирәк инде. Усаллык белән итеп булмый. Бала Бу дусларын ничек була? Менә башта әйтеп биттем, монда килсен диде, сиңа килсен. Да, ул малайлар шунда аның урам баласы монда синең малайлар җанга килми, ул тигендә киткән була. Монда син китмә, монда иде давай. Монда ишек алдында эшләтин, монда шул якындан иде бул син аның белән. Менә шуның өчен ни дуслары үзеннән теге тартмый торган, ичми торган шундый дуслар кирәк, никтә җагындан ук. Тагын бер балалар, ылырак балалар белән бергә йөрү яхшы. Үзеннән кичкенә белән булмый. Үзеннән ылырак кешеләргә ияргә тиеш балалар. Үсә бер арбитар, ылырак бер элгә кирәк. Вот. Нәрсә дигән шундый макал бар инде. Яхшы тай бала ул, атка йөрә дигән. Ылык кешегә йөрә. Бала ылык кешегә йөрә. Начар ат тай йөрә дигән. Зур кеше балага йөрә. Бала белән итә. Белдеңме? Ул ятныкы килә үзенеке түгел. Шунча сүнде макаллар бар инде. Балаларны Ни өчен ятим балаларны үстерүне ничектер яратмаганнар? Ятим баланы булай дигәннәр. Ятим бала асрасаң, авызың бурның кан булыр дигәннәр. Ятим бузау асрасаң, авызың бурның май булыр дигәннәр әле. Вот. Ник дисәң, ул ятим бала тагын бер теге заманнарда шәрия булган. Шәр хатын алганнар, ишитән хатына ишәр баландан да балалар булганнар. Ну, арада төрлесе чыгар шуны, сөйләдем бит менә, арада төрлесе чыгар диде. Ничә таласың аны? Бер шатан бит, кыт асып куй син аны. Тыңламый икән ул, тыңламый. Тыңламый икән, тыңламый ул, нигә тыңламыйсың син аны? Укымый икән ул, укымый, укытырга кирәкме? Дин шәригать юлын укытырга кирәк. Ничек тә булса тагын әйтәм, аңлатырга кирәк. Ярый белән ярамый аңлатырга кирәк. Вот шул. Каралы улым, бу ярамый бит дип әйтеп. Да, үсеп җиткәч, теге балыгы булгач анда тыңламый инде, анда үзенең булашала анда. Анда үзенең булашала. Нафу үсеп җиткәч балыгы булганча әретергә. Шул әгүзü бисмилlah белән яралырга тиешле. Әгүзü бисмилlah белән яралырга тиешле. Һәр вакытта әйтәм, битмәсәм дә беренче ниткә чагындык шуның белән әгүзü ничек хәзер әйтәм, тагы да әгүзü бисмиллahсыз алкаш киле яралган балалар шул алкашта була, аракы да шәт тәмәкедә тарта, шул алар шуның белән әгүзü бисмиллahсыз яралган алар. Ул яралган чагындык белән яралган. Менә шундый нәрсәгә әйләнде, менә шул. Безгә мөмкин хәтле тырышырга инде Ходай Тәгалә, я Рабби, ошо балаларыбызга, балаларның балаларына, аларның балаларына дип әйтеп инде. Да, әгәр дин юлларына кирип китсә, алхамдулилlah шөкер. Ну шунда кертергә тырышырга. Ничек булса кертергә тырышырга кирәк инде. Ялчан булсын бала. Менә мин үземдекеләрдән дә әйтә алам моны. Бәлки син безне шулай иттереп үстердең дә, менә хәзер заманда кеше арасында кыен безгә ди, тормыш итәргә ди. Аллаһ Тәгалә белә алган ди. Кыен, әгәр дә бит бар шундый хәдис, дөньяда кыен тормышта, авыр тормышта яшәсә, ана кыямәт көнне яхшы булыр дигән.
Тиге нәрсә шундый мақал бар. Усал булсаң асарлар, юаш булсаң басарлар дигәннәр. Юаш бул лучше. Ул бер вакытта ни дәресләргә өйрәтелгән балаларны яңгылга өйрәтмәскә, яңгыламаска инде. Үзең яңгылама, балаңда яңгыламаска өйрәтергә кирәк. Тикшереп торырга, кая барган, кая нишләгән. Әгәр ул яңгыласа, юк, ул яңгыланнан бетерергә. Яңгылчы Тәңре дошман дигән тагын бар. Менә шәригатькә килә. Яңгылчы кеше дигән Тәңрене Аллаһ Тәгаләнең дошманы. Шунда. Авыр инде ул. Авыр. Башта әтиди, аннары әпиди, аннары аксасырый. Аннары тормыш китерә. Хәзерге вакытта систи өйләнгәчендә ата-ана өстендә улай авыр. Әйткәннәр, ни әйткәнсә, нигә җан чыккан, әйдә үскәнең үзен күр диләр. Шу. Тормышта аналардан күп килә инде. Бу баланың тәрбияләре. Анадан күп килә. Ана. Ни өчен аналар аяк астында җәннәт дигән. Нәрсәгә аны әйткәнсең ул? Аналар аяк астында җәннәт. Карагыз әле, ул бит ана кеше ничек итеп менә шуны аңлатырга кирәк була бу шул инде. 9 ай кырсагында күтәреп йөрткәндән уланы. Тынҗыкларын калыптырып, имчәген үкләп үстергән әле ул баланы. Шуңа аңлатырга кирәк инде. Менә үстеп бераз аңны берәк кирә башлагачтан. Үстергән уланы әле. Тынҗыкласын җыкламый. Җылы булсын дип тиргән уланы җыклап ниткән. Үзе ашамыйча да ашаткан уланы. Нафай тиреп үстерә бит безләр хәзер баланы. Ул шул бала шулай үстереп тә шушы начар юлга кирип китсә, аның ничек итеп ананың җирәге чыдарга тиеш анарга. Теле белән әйтмәсә, күңеле белән рәнҗи. Димме? Теле белән әйтмәсә, күңел рәнҗи. Вот шул. Менә шуның өчен шуң көнгә калганча шулай башлай. Аңлатырга туры килә шуны инде. Аны күбрәк ана и ата. Ана ата өйрәтмәсә, баны ят кеше өйрәтә алмый инде. Мәдрәсә юк бит хәзер шундый. Әхлакый гыйлемне өйрәтергә. Элек ни өчен балалар күп булган? Аборт ясамаганнар беренчедән. Дөресте ул әлем үтерү. Анага җан кергән бит инде. 4 айдан җан кергән икән инде. Ул инде үтерә. Кыямәт көнне әйтерләр ди, ана нинди гаибем бар ди мине? Син үтердең анасына. Нинди гаибем бар ди минем? Ана кырсагында бер нинди гаибе юк бит аның. Менә күп булмас өчен инде нәрсәгә үзеңне сакларга кирәк. Үзең сакланырга кирәк. Ир кеше сакланырга кирәк. Кысалатыннан. Яшь балаларга нинди насихатлар әйтәсез? Ничек? Балаларга нинди насихатлар әйтәсез дим? Яшь балаларга. Яшь балаларга моны әйтеп торам бит, аларга беренче әтиянесен тыңларга кирәк. Иң беренче әтиянесен. Әйтти икән тыңла. Әй димә. Әй дип әйтү, шу бала әй диде икән инде ул тыңламый дигән нәрсәсе ул. Ярар дисен. Сразу сикеп торсында битен, моны сабый балага шулай әйтергә кирәк. Ул әтиянесенә иң беренче буйсындырга, әйтти икән тыңларга, балаларга. Вот. Әй ярар әле дип әйтсәң булмый. Әйлә дисәң тагын булмый. Әйлә булгачтан ул тыңламау булып чыга. Ярар эшләрмен дип әйткән, безнең башка ул. Ярар дигән. Ярар дию үзенә башка. Сабый балаларга әйтергә тыңларга нәрсә әйттик, әтиянесен. Менә тыңлады. Ай, молодец булган икән дип шатландырып ибәрәдә кирәк ярый. Ай, яхшы булган дисең. Аннан балаларга киендирү ягыннан да бераз генә кеше ягыннан кешедән калдырмаса кирәк. Хәзерге вакытта чаңгы шуалар икән, чаңгыда шудыр. Лыжа шуа икән, лыжада алып бирсен, лыжада шусын. Аның белән үзе белән басып торып, үзеңдә чыгып кит, син бит әле бала тәрбияләгән, бала үскән чагында үзеңдә җәп еш. 80 яшында карт түгел. Вот. Алар белән чаңгыда шу, алар белән чанада шу, алар белән лыжада шу. Алар белән, аларны җибәрмәле кай, үзең җитер шулар белән. Менә шул ягында сиңа якынаялар.
Алар беләләр ни икәнлекне. Тыңлый. Моны хәзерге яшьләр бик бозылды бит инде. Бик эчкечелек, ни шундый бозыклык күбәйде. Шулай булмасын өчен нәрсәдә үтешләргә эшләп? Җәмгыять цәлде, яшьләр цәлде. Җәмгыятьтәге әнәстәгә хәзер дин юктыктан килә. Әлеге дә баягы шушы бишминәсе яратылган арак эчеп тәмәке итеп шушың белән хәзерге вакытта да әле әввәлендә сизмиләр, белмиләр иде. Шушы дин юлында йөргәннәр, дин кәндәне күп синәләр хәзер. Күп синәләр, күп белгәнне, күп дин юлында йөргәнгә дә күп синәләр. Үзе эшли дә белми ул аны. Хәзер яшьләр нәрсә әйтер. Ә вот көннәшә улардан. Ә үзе эшләми. Хәзер мөмкин хәлне шул тырышырга инде. Вәгазьләргә тагын хәзерге яшьләрне вәгазьләргә дирәк кеше генә вәгазьли алмый. Шуның өчен аларга имамнар кирәк. Мәзин тагын бер нәмәстә балалар, муллалар да балаларын мәгаллимгә илтеп биргәннәр. Мәгаллимгә. Үзе мулла кеше үзе генә укыта алмаган, мәгаллимгә биргән. Мәгаллим тагын хәйдә бер нәрсә. Ничек укытучыга әйтәбез? Укытучы бит аны ана каршы әйтә алмый ул. Аны тыңламаска булдыра алмый ул аны. Әтияни укыткан чагында әтиянигә аны алайда әйтә, булайда әйтә, тыңламый да фәлән итле карый. Дин рәтер өчен түлке бирә кирәк мәгаллимгә. Ул мәгаллимдә анда шулай дигән. Моны мин әйтик шушы мәгаллимгә бирдем икән баламны. Ул мәгаллим укыта икән. Моны хәзер балага биреп җибәрә акча. Нигә баламны укыткан өчен бар син укыткан өчен мәгаллимгә бир ди шушыны ди. Әтисе. Әгәр дә ул мәгаллим алса ул акчаны, ул мәгаллимнән ала да икенче мәгаллимгә илтә баланы. Ник бу шәригать Аллаһ ризалыгы өчен укытмый, укыта нәрсә акча өчен. Акча өчен укыта икән дин керми, аның башына керми хәзер. Ул түгел акча турында гына уйлый. Акча өчен генә нитә ул. Шуның өчен ул мәгаллимгә түләгәннәр алар әйтергә дә түгел. Хәзерге вакытта бит зарплат биргәч тә аңа садака биргә тиеш түгел. Имамнарга зарплат бирәләр икән. Ничек аны садака тагы бирәсең? Садака дөрес түгел. Әгәр ул зарплат алмаса, аңа садака дөрес, ул садака белән яши. Әввәл балаларны укытканнар, муллалар укытканнар. Ничек әйткәннәр? Алар бит зарплат алмаганнар. Муллалар өстендә бу балаларны укыту, алар өстендә ул. Ди шәригатьне. Ул мәктәптәге укытучылар бит укыта алмый ул балаларны шулайга. Менә муллалар укытырга тиешле. Муллалар укытыр өчен без кулларынан тотып монда китергә тиеш. Менә менә сиңа бирәм. Анда нәрсә дигән? Әгәр дә ул мөгаллим дигән динне, шәригатьне яхитыр баланы укытмады икән. Кыямәт көне китереп бирде икән, кыямәт көне әтисенең өстеннән төшә баланың хакы. Шушы мөгаллимгә төшә дигән. Аны хакы. Üstüne aldı iken o din retirge getirip, onu yaklettirip üretmedi iken, nilerde, şeriat nilerinde. Yimbaklap retirge, ya Rabbim Allah indi siz yaşlarga diyetten siz yaşlarga mümkün hatlı ilengeçte bir nidi ondı haram meren bulgat deyiz tügül. Bir, ikinciden daha da ettim yimbaklap, Əğuzu bismillah belə dağasını oqub, xatının üstünə minərgə deyişlə. Durub şunda balağa uzaq ol xatın. Bala yaralab etdi. Şu bala neçəgə deyiş, əğuzu bismillah etib çəkə deyişdigində. Aru kilir, qısıllı kilir, taharetli kilir. Şunun için balalarını sunduğum, balalarga şu şundayla yaralgan balalar elhamdülillah ki terbiyeli bulurlar. Şunu yaraldırga tiyişkan balalarını, balalarga etiyeniyle tınlarga, yari bile yaramini anlarga, indi mümkün hatlı mektepke kirgeçe din harflerini iletirge. Mümkün hatlı din harflerini iletir. Nik deysen mektepke kirgeçe o şişi bir harf ol. Mektepke öğrene ol. Bunu Ursça bilesiniz, bilmediğiniz Ursça yaxşı bilesiniz bit. Mektepke kirgeçe öğrenirken harflerini. Şunun için ata-anasında kübindalarının vazifaları.
Балаларга шул тыңларга инде. Картаймышлык көндә инде шушы әгәр дә син балаңны саклап тәрбияләсәң, алхамдулилlah шикел, картаймышлык көндә син үзеңне нитәр? Тәрбияләр. Ничен әйткән? Бабаны шарадан чыган чагында, чананы кайтып, син дә шуны төшерергә кирәк булыр диде малае. Вот. Нәрсә бирдең, нәрсә эшләттең, шуны урдың. Ат шул. Балага рәт шулай. Әби бабалы да үскән, бик кадерле, инде өйдә аракы мәҗлесләре ниләр булып күргән, тәмәке тартканнан күргән булса, бала ана ни эшләсәң дә булдыра алмыйсың син аны. Булмый ул. Мөмкин хәтле шул тәрбияле итәргә тиешле. Бабайның малае исеп җиткән балык булганда өйләндергә кирәк икән. Хәзер нишли ат кутырта да ат белән баралар, авылга кирип китәләр. Малайны кыйнап бара. Малай түгел, җегет инде ул. Кыйный да кыйный икән, кыйна арбада кыйнап бара икән инде. Анда судан кайта, кызлар кайталар да әйтә. Бабайны кыйныйсын бу җегетне. Вот әйткәнлегенә эшли, әйтмәгәнне эшләми ди. Тың ярар инде тагын ди, әйткәнне эшләгәчтен. Всё. Бу килингә ярамый. Тагы бара шулай әйткәчтен, тагы бер кызга килеп чыга. Бабай ник кыйныйсын инде, малайны дигән. Җегет булган бит инде. Әйткәнлегенә эшли, әйтмәгәнне эшләми ди. Катырак кыйнады. Аны үзе белеп эшләргә вакыт җиткән инде анага ди. Беләсең бу кызайда. Бу килингә ярый. Белдеңме? Менә шул шикелле әйткәнлегенә эшләргә түгел, әйтмәгәнне дә эшләргә тиешлеләр. Бала чагында шулай. Инде мәктәптән кайткач, дәресен хәстәрләдеңме, дәресен укыйсыңмы, тиген укыйсыңмы, моны укыйсыңмы, әйдә моны укы, тиген әйтеп торсаң булмады инде ул. Үзе утырсын да әйтсен, бара, әни килер менә бусын белмим, әти килер менә бусын белмим дип әйтеп мектеп утыра тиешле. Берсен укыткач, шәригать дин шунда тыгарга кирәк. Иншалла балалар дин юлында йөргән хәзер җегетләр күп, ул җегетләрдән алхамдулилlah шөкер, шундый кызлар дин шәригать белән яшәгән йорттан хатын алырга кирәк, мәшгуль гына. Намаз укымаса да укый торган була, дин шәригать ул күргән була. Хәзерге вакытта намаз укый торган кызлар да күп. Алхамдулилlah шөкер. Тагын бер нәрсә, яшьтән рәтеп укытырга рәтсәң, ул Аллаһ булгач җегет булгач та зур кыяга китәләр, кыз булгач та ул укый. Укый ул, ничек белә булса да укый. Шул. Инде хәзер тормышка киткәч инде тормышта да укыячак ул намазын. Әгәр ул кичкенә чагыннан укымаган булса, кичкенә чагыннан синең янда дигән намаз укыганда ятып бергә ятып тормаган булса, ул ятмый да тормый да. Укымый да ул. Тагын бер нәрсә, иләнгән чагында әйтегендә ул күбәйтергә тиешсез безнең балаларыбыз күп булырга тиешле дигән кирәк. Вот. Балаларыбыз күп булырга, кызга шуны кайтырга кирәк аны. Ул ничек нитә ул? Юк кирәкми бер генә дип әйтәме? Вот. Менә шуннан китә инде безнең тавыш нәрсәләре. Юк, бер булды да шу дагы бер нәрсә дигән. Икенең бер сүлсә берсе кала дигән. Бернең бер сүлсә нәрсә кала, бер нәрсә калмый. Белдеңме? Менә шулай дигән. Ярар, хәйр, тамамлык без инде. Ходай Тәгалә я Рабби, һәр кайсыбызга, балаларыбызга, балаларның балаларына, хәзерге вакытта инде нәсел улларыбызга та кыямәткә дин ислам юлында намаз әһлләре, руза әһлләре, бу иман әһлләренә булып яшәгән насип әйләсен инде я Рабби бер Ходаем. Аллаларны аллап, картларны картлап, әбиләрне әбиләп, бабайны бабайлап, да бу акчага гына кызыгып түгел, бабайны акчасыз гына кызып яратмасыннар. Бабайны була яратсыннар аны, беләсеңме? Шуның өчен Ходай Тәгалә я Рабби әввәл ахырларны хәйр кылсын, балаларыбызга тәүфик хидаят бирсен, иләннәргәннәргә иләнергә насип булсын, иләнгәннәргә гаилә бәхетләре бирсен, матур балалар, кызлар үстерергә насип итсен. Иң беренче кыз булса, бәхетле ана. Беренчесе кыз булса, бәхетле. Вот. Шуның өчен иләнәбез, туйга барабыз, Алла бездән никах туйларына сүндер. Вот. Аллам, ни күп түләттем, ни хәтле икән дип